Пандемия вакытында март ахырыннан башлап бүгенге көнгә хәтле 14 райондашыбыз эшкә урнаштырылды. Полицияга 1, Наратлы хуҗалыгына 8, Әлек агрофирмасына 4 һәм 1 кеше Ташкын хуҗалыгына. Переобучение дип атала инде бездә. 5 кеше яңадан һөнәр үзләштереп эшкә урнашачак. Бу авыл советлап карасак, Киров җирлегеннән 1, Актаныш баш җирлегеннән 1 һәм Актаныш җирлегеннән 3 кеше бүгенге көндә технологик техникум базасында белемнәрен арттыралар, повар һөнәрен үзләштерәләр һәм инде укып чыгып, алар янәдән эшкә урнаштырылачаклар. Безнең башка төрле соцконтрактлар 37 төзелде. Айрым гражданнарга газ котеллары, электропроводкалар алыштыру өчен без ярдәм күрсәттек. Авыл җирлекләп әйтеп үткәндә, Аеш җирлегеннән 1 кеше, Уразайдан 3, Актаныштан 7, Кәскәйдән 2, Әлемнән 2, Тилеккәй Токталачык җирлегеннән 3-шәр, Богадыдан 1, Яхшы җирлегеннән 2, Байсардан 3, Суксудан 3, Шалманараттан 4, Актаныш баш җирлегеннән 1, Пуща җирлегеннән 1, Әтәч җирлегеннән 1 кешегә контрактлар төзелеп, ел азагына хәтле бу кешеләргә 10,85 сум акча күчерелеп барылачак. Моннан бит инде безнең яңа төрле түләүләр кертелде 3 яшьтән 7 яшькә хәтле. Бүгенге көнгә без 584 гариза кабул итеп алдык. Шуның эченнән 237 кешегә уже бу түләүләр билгеләнде. 337 гариза безнең кире кагылды. Бу инде гаризалар кире кагылу шуның белән аңлата, гаиләнең кереме артып китә һәм мөлкәт дәрәҗәсе артып китә. Шуның өчен гаризалар кире кагылды. Әле 10 гариза бүгенге көндә дә карауда. Аннан 1 январьдан бит инде безнең яңа төрле түләүләр башкарыла башлаган иде. Гаилә кереме һәр кешегә яшәү минимумына җитмәсә, 3 яшькәчә балаларга дарулар алу өчен 5000 сум күләмендә махсус сертификат бирелә башлаган иде. Бүгенге көндә 89 гаиләгә шушында сертификат тапшырылды. Пандемия чорында бу инде 23 гаиләгә шушында сертификатлар тапшырылды. 5 һәм аннан күбрәк гаиләдә баласы булган гаиләләргә 16 кешегә безнең соцконтракт төзелеп, ай сайын ярдәм күрсәтелә. Аннан махсус коробкалар бирелә башлаган иде бит инде ел башыннан 29 анага. Пандемия чорында без 9 гаиләгә шушындый коробкалар бирү өчен белешмәләр бирдек. Моны больница бирү оештырылды. Аннан 3 һәм аннан күбрәк балалы гаиләләргә бакча өчен түләүләргә 100% компенсация түләнә башлады бит инде. Бу компенсациядән безнең 100 гаилә файдалана. Аннан авыл җирлегендә 3 ел яшәп 25 яшькә хәтле бала тапкан хатыннарга беренче балага 50 мең күләмендә, 29 яшькә чаклы 3нче баласын тапкан очракта 100 мең сум күләмендә акчалар түләнә иде бит инде. Ел башыннан 40 анага бу түләүләр түләнде. 31 әнигә 50 мең күләмендә һәм 9 әнигә 100 мең күләмендә. Пандемия чорында безнең 22 гаиләгә әнигә 50 мең күләмендә һәм 7 әнигә 100 мең күләмендә шушындый түләүләр башкарылды.